Bu jir миңа Гөлсем апаның истәлеге. Ул безнең өчен моң сакчысы да, остазыбыз да. Татар җырының киләчәге дә аның моңнары белән сугарылсын иде. Күзләренә былай багалар. Нигә синең шаян күзләр, күзләренә былай багалар. Инде кешеләр сөйләп, инде кешеләр кирпек очларыннан тамалар. Инде кешеләр сөйләп, инде кешеләр кирпек очларыннан тамалар. Güçler alıp birlikte kaba aşam min koyacak gözlerinden güçler alıp birlikte kaba aşam Bağırım sinden aşam. Şayan gözler, niye bilmem balay bağlar. Silken bilmem sinen şayan gözler, niye bilmem balay bağlar. İndi kişiler söyle, ey Allah'ım, kirpik ışıklarından damlalar.
Kirpik uçlarından Рәхмәт.